Яңа 2022 ел мөселманнар өчен мөһим ел. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы. Шул уңайдан зур чаралар көтелә, ә бик тиздән, ягъни 12 гыйнвар көнне Коръәннең кулъязма мусхафын яза башлаячаклар. Шул турыда тулырак тапшыруыбызның бүгенге кунагы Коръән хафизлар әзерләү үзәге директоры Габдрашид хәзрәт Фәйизов сөйләп үтәр. Ассаламу алейкум, Габдрашид хәзрәт. Ва алейкум ассалам, рахматуллах. Бисмиллах, бисмиллахир рахманир рахим. Һәр мөселманнарның эше менә шулай бисмилла әйтүдән башлана, һәм Аллага шөкер, менә бүгенге тапшыруыбыз да яңа елның беренче чыгарылышы дип әйтергә кирәк, менә шулай матур теләкләрдән бисмилла әйтеп башлана. Менә без инде алдан әйтеп үстек, чынлап та бик зур чаралар көтә безне. Әлбәттә инде бу ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы. Һәм инде менә 12 гыйнвар көнне Коръән мусхафын яза башлаячаклар дип әйттек без. Бу нинди чара һәм аның әһәмияте нәрсәдә икән? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның вакытыннан алып бүгенге көнгә хәтлек Коръән языла иде ул. Яни Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында кайчан Коръән инделә иде. Шул вакытта аның янында булган сахабалар алар кул белән язалар иде аны, чөнки аны сакларга кирәк. Шуңа кул белән язалар иде һәм бүгенге көнгә хәтлек тә инде һәрбер шәһәрдә аны кул белән язалар иде һәм инде бу мөселманнарда шундый матур гадәт булып сакланган. Кул белән язу ул бәрәкәтле, Аллаһ Тәгалә шушы нәрсәдә бәрәкәт бирә, күп яхшылыклар бирә һәрбер халыкка кем шуның белән шөгыльләнә. Менә белүебезчә инде мондый тәҗрибә, ягъни инде кулъязма мусхафны язу тәҗрибәсе дип әйтергә кирәк, ул Сауд Гарәбстанында, Төркиядә, Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә, Марокко, ягъни башка менә шундый ислам дәүләтләрендә инде бар иде һәм ниһаять ул безнең Казанда да булачак мондый тәҗрибә. Ни өчен менә бу вакытка килеп җиткәч кенә моны эшләргә булдыгыз? Ягъни алданрак булмады икән бу. Сәбәбе нәрсәдә икән? Сәбәбе шунда, чөнки бу бик җаваплы эш. Шулай бит Коръәнне язарга Аллаһ Тәгалә каршында да шуңа инде әзерләнү эшләре бара иде. Яни хаттатта булырга тиеш, яни кем язарга булдыралар, аны да сайладылар, карадылар, кем яхшырак яза, кем язаячак. Һәм шулай инде комиссияда оештырылды, комиссияда да белгечләр булырга тиеш. Аларны да җыеп менә шулай хәтта инде Гарәп илләреннән дә шушы комиссиягә шейхны кертеп, ул да бик зур эш бит. Шуңа әзерләнү эшләре бара иде. Аллага шөкер, менә хәзерге вакытта килеп җиттек, башларга була. Һәм бу эшкә кем алыначак, беренче булып кем язачак аны? Безнең Рәсәйдәге хаттат, ягъни язучы, ул Ислам университетында укып чыкты. Анда шулай менә шул язу буенча мәркәз бар, кая өйрәтәләр, ничек дәрес итеп язарга гарәпчә, ягъни матур итеп, һәм инде аның тәҗрибәсе бар. Ул алабаса шушы эшкә тотыначак, алабаса. Ул безгә язып күрсәтте, ничек яза, матур килеп чыга, һәм инде яхшы булып чыксын, алабаса. Алла бирсә, һәм инде менә сөйләү бер хәл, аны бит инде үз күзләрем белән дә күрәсең килә. Безнең тамашачыларыбыз әлеге Коръәннең кулъязма мусхафын кайда һәм ничек күрә алачак? Әлбәттә, ул язып бетерелгәч, күпмедер вакыт үткәч инде аны тираж иттереп, күп иттереп чыгарырга алабаса, күрсәтәләр, ул булыр, һәм оригиналы инде диния назаретында булачак, алабаса. Фотосын да күрсәтәбез, алабаса булыр, һәм инде менә шулай тираж иттереп халыкка таратып булыр иншалла. Якынча күпме вакыт алачак әлеге кулъязма мусхафны язу? Якынча әйтеп булмый, хаттаттан, яни язучыдан ул ничек яза, аны комиссия кабул итәме, юкмы ул язуны, нинди дә хаталар килеп чыкса, әле аны тикшереп карарга кирәк, тулысынча ул бит Коръән кечкенә генә китап түгел. Аның 6000-нән артык аятлар
Mana shularni yozib bitirga kerak, shularni qo'yib chiqarga kerak, shunaqa vaqt ko'p o'tashak. Lekin Alloh bersa, Alloh taolo bizga yengilliklar bersa, yaxshiliklar bersa, shu ishni tamomlab bitiramiz. Бик яхшы. Аннан соң Абдрашид әфәнде менә форсаттан файдаланып, сезнең инде үзәк эшчәнлегенә дә тукталып үтәсе килә. Бу инде әлбәттә Коръән хафизларын әзерләү үзәге без инде әйтеп уздык. Узган ел бер әңгәмәдә сез Татарстан хафизларын борчыган төп мәсьәлә хафизлыкка татарлар арасында яшьләрне җәлеп итү мәсьәләсен атаган идегез. Менә бу проблема уңай якка үзгәрдеме икән? Аллаһ шөкер, бүгенге көндә без инде менә һәр мәчет белән эшлибез, һәр районнар белән эшлибез, мөхтәсиблар белән, һәм Аллаһка шөкер мөхтәсиблар хәзрәтләр дә безне ишетәләр, безнең белән эшлиләр, һәр мәчеттә шушы Коръәнне өйрәтү, ягъни балаларга, яшьләргә Коръәнне өйрәтү эшләре алып барыла. Һәм нәтиҗәдә без күрәбез, берничә шәкертләр безгә дә керә шушы хафизлар үзәгенә, кайберләре мәдрәсәне тамамлап, кайберләре үзләренең мәчетләрендә Коръәнне укып, өйрәнеп безгә киләләр тамамларга. Һәм Аллаһка шөкер, бәйгеләр дә үткәрәләр, Коръән бәйгеләре, шунда да халыкка әзәк шушы Коръәнне ярату хисләрен дә уятабыз. Аллаһка шөкер, шушы бәйгеләр аша. Һәм инде вәгазьләрдә дә һәр хәзрәтләр вәгазьләр сөйли Коръән турында, Коръәнне ятлау турында. Әкренләп без килеп җитәбез. Менә Аллаһ берсә Коръән хафизлар татарлар күбрәк булган. Менә бәйгеләр турында сүз башладыгыз. Сез узган елда без бик сокланып карап тордык, бик күп бәйгеләр оештырылды. Бу елда Аллаһ берсә андый бәйгеләр булыр дип көтәбез инде. Аллаһ берсә булыр. Менә без кичә генә үткәрдек бер мәчеттә, Казанда бер мәчеттә бәйгене үткәрдек. Балалар өчен берничә мәчеттән җыелдылар. Бик матур узды. Аллаһка шөкер, менә сокланып карап торабыз. Сабый бала утыра Коръәнне укып кабатлый ул, ягъни кайда урамда чабып җирми ул. Начарга эшләми Коръән белән утыра, Коръәнне ятап, димәк киләчәктә Аллаһ берсә менә шушы бала ул әти-әнисенә дә яхшылык күрсәтә, һәм шулай инде җәмгыятьтә дә файдалы кеше була Аллаһ берсә. Һәм инде Аллаһ берсә без гомумән рәвештә безнең республикада бер зур бәйгене үткәрәбез. Аллаһ берсә шулай инде районнарда да үткәрелә. Һәм бер зур бәйгене Аллаһ берсә Коръән хафизларны җыеп, Коръәнне матур итеп укучыларны җыеп, чөнки без бит инде һәр менә татар макамы турында сөйлибез, шулай бит инде менә ул элек-электән килә безнең халыкта Коръәнне үзенчәлекле уку ул булган иде, хәзерге вакытта без аны тыргызабыз. Шуңа күрә татар макамы буенча да булган шәһәрләр Аллаһ берсә, һәм инде бәйгеләр дә булган. Шулай итеп, менә бәйгеләрне әзерлибез Аллаһ берсә. Темабызга әйләнеп кайтсак, инде без алдан әйткәнебезчә, 2022 ел мөселман дөньясы өчен әлбәттә ул бик мөһим ел. Ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы һәм әлеге ел менә шушы зур тантаналы чарага әзерлек эше ничек бара сезнең үзәктә? Без шулай инде менә әзерләнәбез, әлбәттә. Сентябрьдә без конференция үткәргән идек. Һәм Аллаһ берсә ул безнең дәвамы һәр елны без конференция үткәрәбез. Коръән фәннәре буенча конференция. Һәм инде шулай инде бәйгеләр, мәдрәсәләр арасында бәйгеләр үткәрәбез. Һәм шулай инде фәнни язмалар да әзерлибез, язабыз, чөнки Коръән хафизлар алар Коръәнне яхшы итеп беләләр бит инде, тулысынча беләләр, һәм шулай инде аңлатып бирә алалар. Шуңа фәнни язмалар да инде без әзерлибез, әкренләп шулай алар да күз күрәбез, Аллаһны күрәбез, чыгарабыз, Аллаһ берсә тәкъдим итәбез. Барысы да уңышлы булсын. Бик зур рәхмәт, Абдрашид хәзрәт, бүгенге иртәгезне менә шулай бисмилла итеп безнең белән башлаганыгыз өчен. Сезгә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт бик зур.